Biz bu Tavшу бәйрәмен оештырырга башта яшьләр белән утырып бер фикергә килдек тә, авыл җирлеге белән килешеп, шушы Нурма тавын сайларга булдык, чөнки балаларга да уңайлы шуларга, яшьләргә дә, картларга да дигәндәй авыл уртасында урнашкан тау иде безнең. Авыл халкының безнең оештырган чараларга актив катнашканнары өчен рәхмәтемне җиткерәм һәм киләчәктә дә шулай катнашуларын теләп калам. Авыртмыйча таза-сау бергә яңадан шулай күрешәсен. Нурма җирлегендә мондый бәйрәм беренче тапкыр уза. Без киләсе елларга да шушы бәйрәмне халык өчен уздырырга традиция кертергә уйлыйбыз. Халыкны матур итеп ял иттерергә. Балаларга бәйрәм ясарга, шулай ук өлкәннәргә. Менә бүгенге бәйрәмдә дә халык бик актив катнашты. Бу бәйрәмне уздырганда ярдәм иткән спонсорга бик зур рәхмәт. Алар ярдәме белән безнең менә бүгенге бәйрәмдә кыймаклар пешерелде. Шулай ук пылау, чәй кайнатылды инде. Шушы бәйрәмдә актив катнашкан балаларга һәм өлкәннәргә рәхмәт хатлары тапшырачакбыз. Халыкка бик зур рәхмәт. Моннан соң да бергә алар белән бергәләп эшләргә язсын.